Җәмәгать менә кеше ди, адәм баласы бара-бара дуслары азая ди. Аны чөнки ул балачакта ул бер дә уйламый, кеше өлкәнәйгәч бит ул эш белән шөгыльләнә, акча арасына төшә, тагы нәрсә, ничә киноларны күргәнсездер. Акча ничек мөнәсәбәтләрен буза, дусларны дошман итә, хатта әле кайсы халыкта әйтем бар икән, бик яхшы бизнесның нигезендә туган, оешкан дуслык артыграк ди. Нәрсәдән артыграк? Теге дуслык нигезендә оешкан бизнеска караганда. Чөнки дуслыкны бизнес буза. Ана бар иде сериал, хатта күрсәтәләр кайсы вакытта кабатлап, убойные силы дип анда ике сыйныфташ, алар теге бизнес белән шөгыльләнәләр һәм бер вакытта Ауропада итти, анда ди ничектер карантин ясаганнар димеш ул. Шуңа күрә ул ит анда ди сатылмый ди. Ничектер нәрсәдер тапканнар, бер ширме, ә безнең халыкка ярар әле дип. Аны инде әйтсәң, хатта ул бездә дә булды вакытында Чернобыль ягыннан. Менә мин журналист буларак беләм, Чернобыль ягында нихәтле сыер әрәм булды. Алар исән кырылмаган, әмма алар радиация белән, шуңа күрә мин аны журналист буларак ул вакытта бит ризык аз ие, әрәм булмасын дип ишеттем мин журналист буларак. 19 килога 1 кило Чернобыльнең итен кушалар дип, шулай рәсми рәвештә хатта мәгълүмат алдым мин хатта. Ул вакытта да ит җитмәгәнгә күрә Чернобыль бик киң күләмдә радиация таралды. Шуңа күрә сыерлар әрәм булмасын дип кичкенә миңа аны хатта сорау биргән идем аны. Миңа аны җавап бирделәр. Ул бит инде әллә инде зыян юк. 19 килога без 1 кило гына шундый Чернобыль итен кушып җибәрәбез ди. Менә шуны әйтәсе килә. Ул вакытында инде шул теге безнең халыкка ярый дип, бу да чит илдән ит алырга уйлаган, анда тыела икән, ә безнең якта безнең халыкка ярар әле дип, шулай дип консервны чыгарабыз дип, ул иткән арзанрак итне алам дип, теге дусы каршы булды. Алар инде ызгышка килеп, ахырында берсенә берсен итеп, икәвендә теге Кавказдан бер кеше аткан аны хатта, икәвендә атып ташлаган. Ул ит мәсәлән инде алар бизнес, әгәр дә кеше чын эшләсә, бик күп байып булмый, чөнки мин әле менә теге видеода сөйләгән идем, хатта салым полицияда эшләгән җитәкче әйткән, мин сорау биргәч әйткән иде, юк, артык байып булмый, тормышка җитеп тора, әмма артык байып булмый дип. Кемдер хәйләшли, мәсәлән, шул итне тырыша, сыйфаты түбән булса да, яхшы сыйфатлы дип сатып җибәргә. Мин әле бер редакция эшләгәндә типографияның җитәкчесе, мөдире, минем бераз дуслашып бирдек. Ул миңа яхшы карашы булды, мөнәсәбәтләребез яхшы. Ул шуңа миңа сыр итеп әйткән, менә ди фәлән ди, монда шәһәрдә ди ит комбинатының хуҗасы ди, миңа әйтте, син ди типографияда миңа ди Тимер банкыга ябыштырырга этикетка яса ди, шундый матур ди, итне матур итеп хатта яса ди, кеше караганда ди, силәгәйләре агып китсен, ашыйсы килеп ди, сатып алсын ди. Мин анда бу сыры әшинәне сарсаласын, инде этикеткасы матур гына була шундый, шулай дисәм, ул ди, анда ди әллә нәрсә буккашамаган нәрсә шундый шуар әллә нәрсәләрне салам, теге урыс әйтә, сиски-писки хвост ди, шун кебек, шуны салам да ярар халыкка ди. Шулай күрдегезме, менә ничек кешеләр шулай акча ясыйм дип, кешене алдап, акча керсен дип, менә шундый хәл. Шул әйтәсем килә, ул бала чакта кеше андый нинде мәсьәләгә баш ватып нитми, бала чакта үскәндә ул бер нәрсә дә бүлмиләр, бара-бара берсе уңышка ирешә, берсе оятлы була. Минем мәсәлән абыйларым
бер гаиләдә үстек. Без 18 малай, 10 кеше инде, 10 бала. Һәр кайсы төрле. Берсе әйтте, Одессадагы бер туганым турыннан, ул предприимчи ди. Мен аны бала чакта бергә үскәч, аны хәйләләрен белеп, мен әйтәм, андый предприимчи нигә кирәк инде ул? Менә кешене алдап, ул дөрес түгел инде нәрсә дип. Кемдер ул, мәсәлән, хатта үскәндә байып китә. Икенчесе үзе яшисе килә, кешене алдамыйчы шулай яшисе килә. Аны хатта сөйләгән идем. Ушында китеп барганда мин вакытында әти мәрхүм әйткәни, аның теге бездә кеше ничек байыдыр совхозда, кайта, мәсәлән, ул басудан кайта, шундан бер капчык будай алып кайталар малына, тагы нәрсә. Бездә совхоз җире бик киңи, шуңа күрә мал анда багырга ди, көтү-көтергә киң шундый майданнар һәм анда машинаң булса, әти мәрхүм әйтәдер, шоферга укканнан яхшы эш юк, чөнки тегенә моннан кайтканда, ана утын салып алып кайта, моннан будаймы бер капчык, моннан тагы бер нәрсә алып кайта. Шул төрле хөкүмәтнең, совхознын нине байлыгын бераз һәр кайсы шиметеп алып кайта да шулай байый. Бу хакында сөйләгән иде, ул ди чын коммунист, чөнки өендә бер капчык аның уны да хатта юк ди. Шул хак сүз, чөнки мин әле мәктәптә укыганда алар 2 катлы йортка барып урнашкан, икенче катына 3 бүлмәле фатирга, анда ашарларына бер нәрсә булмады, ризык юньле булмады. Мин почтаны таратып, мәктәптән соң әни мәрхүм бер зур ипи бирәдер, шунасын тагы каймакмы, кайсы вакытта нәрсәдер бирәдер, шуны гына ашап тордылар, юньле ризыклары да булмады аларның. Шуңа күрә ул вакытында теге җәй көнне хатта җиңги алганда бригадирга әйткән, менә ди, сөйләдем инде мин урыс телендәме, аны хатта казурдәккә ашатырга бер нәрсә юк, корм ди, нишләргә дигәч, теге белеп тора инде бригадир, алар һәр кайсы кайтканда бер сумка будай алып кайталар даладан, теге комбайннан. Шуңа күрә сумка сорап алганда безнең җиңгидән, аны комбайнер, шул трактористлармы, шул комбайнерлармы, хатта хуҗалык сумка, хозяйство сумкамы, нәрсәме, бер зур сумка биргән. Шунага теге җиңги алар инде будайны тутырып, инде кайтканда өенә килеп җиткәч, теге абый төшкән машинадан, бу артыннан ал дигәннәр, сумканы алмаган бу, шуннан алар машинадан атып ташлаганнар җиргә менә сумканы. Бу машинаны куып җитеп, китеп барган машинаны куып җитеп, шул сумка, будай тулы сумканы апарып машинага, кузовына апарып яңадан ташлаган. Менә шундый берсе, менә һәр кайсы бер ата-анадан, әмма шуны карамастан, берсе менә ничектер хәйлә эшләп тә акча ясый, икенчесе инде андый эш белән шөгыльләнәсе килми. Шуңа күрә һәр кайсы бер ата-анадан булса да төрле аерылып тора. Теге кулдан үсеп килә бармаклар, берсе кыска һәм калын, икенчесе нечкә һәм озын. Менә балаларда шулай, бездә 10 бала, һәр кайсыбыз төрле. Шуны әйтәсе килә. Ул менә шул бала чакта сөйләп киткән имит. Һәр кайсы тиң алар, төрле. Менә мин вакытында Үзбекстанда бала чакта мине ушылдагы бер әби, безнең әби яктанмы туганы, шул апарган инде Үзбекстанга, кишлакта ярты җәй чамасы шунда тордым мин хатта. Шунда мин үзбәк балалар белән дуслашып, анда Салох дигән исемен истә һаман, шулар дуслашып бер йөридерик. Хәзер мен әйтәм бит, кил менә мәсәлән шул кишлакка, инде ул әгәр дә синең ул яшьтәшме, әллә бүтән яшьрәкме, өлкәнрәкме синең кеше очрый, нинди яхшы кеше булмасын, әмма ул ничә ел кирәк шуның белән дуслашып китергә. Ул вакытта, бала чакта, сабый чакта, ул кешегә бик тиз ияләшә, бергә уйныйлар, анда фикерләр дә юк, аны араз итә. Алар тик күңелле вакыт уздыралар, уйныйлар, уйнап, көлешеп, шулай дуслашып йөриләр. Өлкәнәйгәч кеше инде анда хатта икенче Алланың
шөгыль, ягъни занятие, икенче шөгыльләр. Алар һәркайсы үзе эше белән шөгыльләнә. Эштә кирәк кайсы вакытта кыюлык, кайсы вакытта кирәк комсызлык, кайсы вакытта кирәк шундый инде бездә инде әйтәләр инде шул кешене артык менә тырышлык шундый кайсы вакытта яхшы мәгънәдә, кайсы вакытта бик яхшы да түгел, әмма кайсы вакытта эшнең нәтиҗәсенә ирешәсең килсә, эштән бер уңышка ирешәсең килсә, кайсы вакытта тырышырга да кирәк. Кайсы вакытта инде кануннарны бузып. Ничек әйтергә, мин кыска гына әйтеп салыйм әле. Менә мин вакытында редакция эшләгән чакта хәрби комиссариатка барган идем, анда җитәкчесе әллә кем булып, анарга буйсынган командирлар янда, офицерлар янда кыю сөйләде. Әмма мин шуны редакторга барып язган материалны, интервьюны тапшырырга кирәк. Мин аны бардым да башта, бүтән безнең газетта эшләгән кешеләргә караганда, мин аны башта тикшереп, кеше сөйләсә, сүзең дөресме дип, хатта ул үзгәртеп, менә шулай үзгәртәсе килә, мин аны шул көйләп, анарга шул язып чыгарадыр. Бу мин аны баш мөхәрриргә бирмичә барып күрсәткән идем. Ул элек аның янында буйсынган офицерлар янында бик кыю булып, әллә хөкүмәткә каршы бераз сөйләдеме, җитәкчеләргә каршымы, монда инде янында офицерлар булмагач, ул төшә башлады, турыдан-туры әйтсәң куркак, сызып ташлады күп сөйләгән сүзләрне. Миңа баш мөхәррир шас бәйләнде, анда юньле сүз дә бар, фикер дә юк, хатта син нәрсә аның белән нишлә бирдең дип интервью. Менә ничек аңлатырга. Шуның кебек, кайсы вакытта шундый кирәктер бәлки кыюлык, кайсы вакытта бераз тәртипне дә бузырга, чөнки син бит иң беренче баш мөхәррир беренче синнән таләп итә эшеңне. Ул теге офицер, теге воен, хәрби комиссар анардан синнән таләп итми. Шуңа күрә тормышта да шулай була. Бераз нәрсә урыс әйтә, кривить душой диме, әллә тәртип бузыргамы? Бүтән тәртипләр буенча тик үзеңне эшеңне алып барсаң, дөрес тә булмый. Үз редакция эшләгәндә гел күрәдек. Мәсәлән, түрә, ул түрәне син мәсәлән кайсы вакытта күреп торасың, танкыйтьләсәң, ул сиңа мәсәлән хатта реклама да бирми. Редакция вакытында эшләгән кешеләрнең хатта хезмәт хакы аз, аларга премия кирәк. Теге бу, шул теге хатта анда да шикләре буладыр. Хатта мин бер вакытта китеп барадырым Сабантуйга. Ул миңа берсе заводның җитәкчесе мине тотып алды да, юлда машинасына китеп бара, килеп ди заводыбыз хакында яз әле бер реклама материал ди. Мин әйтәм, элек бит әле безнең редакциядә бер мишар хатны баш мөхәррир урынбасары язган, шуны реклама материал мин әйтәм язган. Юк, мин канагать түгел, менә синең язганың ди, телең йомшак, ништер кызык укырга, шулай итте. Мин аны ризалаштым да аның белән, соңыннан әкрен-әкрен баш тарттым. Чөнки ул безнең хәмер эчемлекләр яки алкогольный завод шуның җитәкчесе. Инде мин уйлап торам, аны бер кемдер әйтер, аны бүтән фамилия белән язып чыгарга була дип реклам. Ничек инде менә аракы чыгарган заводны мактап инде менә яхшы аракы чыгара дип, ул булай да урыс әйтә бит, в рекламе не нуждается. Шуңа күрә хәмер эчемлекләргә реклама да кирәкми дә, бәлки ул кибеткә керәсең, тулы нәрсә ята. Әмма менә шундый да мизгелләр булды. Шуның белән тамамлыйсым килә, чөнки әле белми бит, халыкка ошыймы, ошамыймы. Менә тик менә күрсәтәс килә, менә бу бала чакта без аларны, мин аларны яфракларда утырганны күрмәгәнем хатта. Алар яфракта да утыра икән. Без аны солдатик дип атыйдырык хатта. Бала чакта ул кеше шатланмый да табигатьнең бүләкләренә, менә шәһәрдә торган кеше ул аны күреп, игътибар итеп, аны ништер шатлана. Менә бала чакта мәсәлән күргән нәрсәләр дип, бала чакта үскән чакта шундый нәрсә инде без әйтәләр, буҗакмы, нәрсәме,
насекомые имеш шул. Алар да вакытта шатландыра кешене, хатта ул теге тормышта кеше ничек әйтергә инде. Менә мин салкын тиде дә яман кыш көне яткан идем. Анда кояш күренми кыш көне, янымда бәрәңге үсеп киләдер. Мин яратам, менә мондый булар үсми юнләп, тегеләр бәрәңге, мин аны бер савытка салып үстергән идем. Хатта ул көн сайын үсә, үзе нечкә генә җип кебек шундый үсеп килә. Мин вакытта ширләсәм дә, менә карап, ничектер хисләнеп китәдерим, кодрәтләнеп китәдерим. Менә мин әйтәм, кара, җылы бар инде өйдә, мәсәлән, батареядан, су бар инде, әмма кояш юк анарга. Менә хәзер балконда мине котырып, кояшка котырып бәрәңге, хатта чәчәк атып утыра бәрәңге. Мин аларның бер нәрсә булса да үссен дип утырткан идем. Бу кыш көне бәрәңге юнләп үсми, әмма җип шикелле үсеп килә. Мин аны ташласам, урап шул үсәдер. Шул мине ничектер кодрәтләндерәдер ул хатта. Мин әйтәм, кара, менә кеше, адәм баласы инде җылыда яши, ризыгы бар, төрле кирәк нәрсә, саф һавада йөри, әмма иреп китә, урысча әйтмешли, раскисает, авырлыкларга каршы тора алмыйча. Менә хатта шул яшелчә дә ничек үзен кыю шундый кодрәтле, мыкты көрәшә, кояш булмаса да хатта ничек көрәшеп ята дип, шул ничектер мине хисландырадыр, шул миңа теге ширләп ятканда салкын тиеп, ничектер хәл кертәдер, көч кертәдер, миңа кодрәт кертәдер. Шуңа күрә әйтәсе килә, ул табигатьнең җимешләре, табигатьнең бүләкләре, табигатьнең шул биргән безгә ниләре кайсы вакытта кешегә бик файдалы нәрсә. Карап торыгыз, дөньяда нинди генә ризыклар юк, яшелчәләр, хатта һәр кайсы элек бер заманда дарулар булмаган, хәзер химия нигезендә дарулар җитештерәләр, әмма аның бер нәрсәсенә файда килсә, органга икенчесенә зыян китерә. Менә табигый алар алай йомшаграк, алар бик артык организмга зыян китермиләр. Шулар турынан аерым бер сөйләрбез, аны Алла бирсә. Хәзергә вакыт бетеп бара монда. Минем нидә дә монда карасам, вакыты 19 минут бар икән, 2 минут калган икән, 17 минут узган икән. Шуңа күрә бәлки дәвам иттербез шул табигатьнең бүләкләре хакында, нәрсә кайсылары файда китерә, кайсылары зыян китерә, ничек кулланырга буламы, шул хакында сөйләрбез, онытмасам инде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән-сау йөрегез.